Минкәгә юл тотты. Габдулла Тукай пешән базарында язганча, кемдер сата монда, кемдер ала. Әмма алдаучылары һәм алданучылары юк. Чөнки алай була калса, бу проект озак яшәмәс иде. Ул инде 10 елдан артык республика халкын хуҗалыкларда җитештерелгән азык-төлек белән тәэмин итә. Бүгенгесен мелиораторлар оештырган. Гектарыннан 220 сетнер кәбес алды. Монда инде безнең мелиорациянең файдасы күп булды. Ренат Мустафин ярминкәгә Мамадыштан 25 тонна кәбестә шуның кадәр үк бәрәңге 5 тонна кишер һәм шигендер алып килгән. Бәяләре югары булмаса да, юл чыгымы каплангач файдасы кала ди фермер. 2010 елгы кырылыктан соң кырларга сугару җайланмалары куйганнар. Быел менә безнең хозяйствода соңгы яңгыр булган иде 1 июльдә. Менә көзгә хәтле яңгыр яумады. Без шул вакытта үзебезнең мелиорация җиһазлары белән су сиптердек. Әйбәт кенә уңыш алдык. Чүпрәледән Альфред Хайруллин 200 гектарда алмагачлар хура җиләге карлыган үстерә. Суны тамчылап сибү системасын узган ел керткәннәр. Чыгымның 70%-ын республика бюджеты каплаган. Бу 70-кә 30 программасы буенча. Без тракторга, тележкаларга сулар нитеп сибеп бирәлек. Хәзер бер кеше обслуживает бер оператор 200 гектарны карап торучыларны. Барысы 3 кеше шул 200 гектарны обслуживатлар. Татарстан мелиорациясе Россиядә иң алдыңгыларның берсе булып санала. Быел бу эшкә республика һәм федераль программалар буенча 2 миллиард сум акча бүленгән. Хәзер республикада 800-дән артык гидротехник корылма бар, 400 мең гектар җир сугарыла. Белгечләр бу уңыш алуны 3-4 тапкырга арттыра ди. Сугарылмаган җирдә хәтта корылык бик каты булмаганда да 130 центнердан артык бәрәңге алып булмый. Сугарылу җирләрдә ул 400-500 хәтта 600 центнердан да артып китә бер гектардан. Яшелчә бертөклеләрнең рекордлы уңышы бер яктан шатландырса, икенче яктан җаваплылык исти. Булган күрсәткечләрне саклап калу зарур. Авыл хуҗалыгы ярминкәләренең муллыгы, җир уңдырышлылыгы һәм сугару нәтиҗәсе дип ассызыклады президент үз юлламасында. Республика шәһәрләрендә ел саен авыл хуҗалыгы ярмаркалары оештырыла. Авыл халкы безгә кулай бәядән сыйфатлы продукция алып килә. Моның өчен шәһәрдә яшәүчеләр исеменнән зур рәхмәтне белдерәм. Бу эшне дәвам итү мөһим. Бик зур рәхмәт ярмаркалар өчен. Президент әйткәне шул гелдә эшләнә торган эш. Чөнки президент кушып кына түгел, президент материалында булыша. Менә безнең ярмаркага килгән районнардан килгән бөтен оешмаларга безнең командировочный юл километражлары барсы да акчалата кире кайтарыла. Команда биреп килгән түгел, монда бөтен килгән хуҗалыклар барсы да үзләренең продукцияларын сатып китәләр. Бөтенсе өчен файдалы. Шәһәр халкы ярминкәләрне көтеп тора, кибеттән түгел, хуҗалыклардан алуны кулай күрәләр. Сатып йөрим, бик ярдәм итә, хаклар бик арзан, күбәйбер алдык. Кибеттән чыгышыннан, конечно, бәяләре арзан. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре республиканың зур бер социаль проектына әверелде. Аеруча 2010 елгы кырылыктан соң. Кырылык исә җитештерүчеләрне җир эшенә башкача карарга мәҗбүр итте. Шуңа күрә елын инде килүгә карамастан халыкны азык-төлек белән тотрыклы рәвештә тәэмин итәләр. Алия Хайретдинова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы.